Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбир темалар турында кыскача. Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов район башлыкларына янгынга каршы чаралар үткәрү эшен көчәйтергә кушты. Моның сәбәбе нидә? Уеннар, Тегермәнле татар авылы, төрле кунаклар һәм кичке концерт, Ярчалыда Сабан туйны ничек билгеләп үттеләр? Бүген Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов район башлыкларына янгынга каршы чаралар үткәрү эшен көчәйтергә кушты. Монда йөкләмә кичә Сәйит авылында булган фаҗига аркасында бирелгән. Янгын нәтиҗәсендә күп балалы гаилә һәлак була. 4 бала анасы гына исән калган. Бу кичкенә агач йортта 8 кешедән торган зур гаилә яшәгән. Хәзер аның көл өеме генә калган. Өй эчендә булганнарның берсе дә уттан котыла алмаган. Шаһидләр әйтүенчә, алар 19, 6 һәм 4 яшьлек балаларның кычкыруларын һәм елауларын гына ишеткәннәр. Без кайтып туктагач, ишектән чыкканда, машинаның ишегеннән чыкканда карасам, ишек өстеннән тишекләрдән кара төтен чыга башлаган. Җигердем ул якка, телефон кылда түгел, сразу шалтыратырга. Җигердем, кирсәм, әнисе, балаларның әнисе җигереп йөридер. Әйтәм, кая балаларым, балалар җылый башлаган. Ишетелә диргә кычкырганы балаларның. Ишекне ачып җибәргән, кап-кара төтен. Әнисе шоковое состояниедә, әле аңлап бетермәй инде ул аны икән. Өйендә сүндерәләр иде мин килгәндә. Башка сүз юк минем. Бу фаҗигада 29 яшьле хатын-кыз гына исән кала. Ул бер төн эчендә бөтен гаиләсен югалта. 4 баласын, ирен, абыйсын һәм әнисен. Тукай районы башлыгы билгеләп үткәнчә, барыбыз өчен дә бу зур кайгы. Электр җиһазларын контрольгә алу буенча бу уйның эшки электр шилтәре алыштырылды тулысы белән, сигнализаторлар. Бу елда социаль яклау бүлегеннән безнең хезмәткәрләр һәрвакыт айга 2 мәртәбә килеп, бу гаиләне контрольгә алып, аларга ярдәм итеп, хуҗалык белән берлектә шушы ярдәмләшеп эшләнде. Кызганычка каршы, шушындый фаҗига бу инде безнең район өчен бик зур фаҗига дип. Ут белән көрәшкә 43 кеше һәм 17 берәмлек техника җәлеп ителә. Янгынның сәбәбе һәм аның ничек килеп чыгуын әле ачыкларга кирәк. Янгын якынча 13 сәгать 15 минутта булган. Бу иге үзе президент программасы буенча куйган 4 ул инде без әйтәбез инде автономный дымовой пожарный извещатель, шуны куелган иде. Аларны узган ел кыш көне тикшергәннәр, алар эшләү состояниедә булган. Аларның элементларын батареяларын арттырганнар. Нәрсәдән килеп чыккан, нәрсә булган, моны следствиене әйтәләр. Ул вакытта инде беркемнең дә ярдәм соравы ишетелмәгән. Гаиләнең ибин булавы, булмавы ачыкланырга тиеш. Саксызлык аркасында үлемгә китерү факты буенча җинаять эше кузгатылган. Барлык нечкәлекләр әле дә ачыкланырга тиеш. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Ярчалыда Сабан туйны зурлап билгеләп үттеләр. Халык йөрүшләре иртәнге сәгать 10-да башланды. Майданнан ерак түгел агач капкалы Тегермәнле татар авылы урнашкан. Чаллы халкын һәм шәһәр кунакларын котларга республика премьер-министры Алексей Песошин да килде. Чаллы үзәге бер көнгә өчен авылга әйләнде. Анда яшәүчеләр чаллылар өчен татар халкы көнкүрешен тәкъдим итте. Сабан туйы ул безнең җаныбыз. Татар халкының жаны. Чөнки буыннан килгән бу бәйрәм һәрбер кешенең күңелендә. Ул ата-бабадан баласына күчеп, хәзер инде менә Чаллыда татар халкы өчен генә түгел бу праздник, бу бәйрәм. Чөнки без бик күп милләтләр белән бергә яшибез. Бу менә безнең кышны исән чыгып, җәйгә кереп, уңышларны киләсе кышка җитсен өчен Ходай каршында да үзебезнең теләкләребезне белдерү һәм шушыны исән-сау кыш чыкканга бәйрәм итү. Чаллы халкын бәйрәм белән котларга премьер-министр Алексей Песошин да килде. Сабан туй по праву является любимым и долгожданным праздником всех татар и жителей нашей республики. Он был и остается местом встречи представителей разных национальностей и вероисповеданий.
Сабантуйның төп вакыйгасы Билбау көрәше булды. Суперфинал аеруча кызыклы булды. Абсолют батыр исеме өчен Азат Абдрашитов һәм Илдар Хәмитов көрәште. Илдар Хәмитов абсолют батыр булды. Традиция буенча аңа чемпион медале һәм тәкә тапшырылды. Төп бүләк исә Москвич автомобиле. Ләкин Сабантуй бәйрәме моның белән генә тәмамланмады. Көрәш финалыннан соң бәйрәм кунаклары өчен шулы иҗат коллективлары чыгыш ясады. Лилия Гатина, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Остызлы кайнар һәм салкын су белән ысланган һәм башка төрле балыклар Камчатка ярларынан китерелгән балык шәһәр халкын кабат сөендерәчәк. Шын Камчатка балыгын 20-ннән 24 июньгә кадәр Мегастро гипермаркеты янындагы мәйданчыкта сатып ала аласыз. Камчатка балыгы яршалыда Мегастро гипермаркеты янындагы майданда Камчаткадан китерелгән балык сатып алырга мөмкин. Балык яратучылар өчен һәр вакыттагыча кайнар һәм салкын су белән ысланган диңгез продукциясенең бай ассортименты. Безнең балык бар тик табигый утын опилкаларында гына ыслана. Бу продукциянең файдалы сыйфатларын саклап калырга мөмкинлек бирә. Сөләйман балыгы, патша бикәсе чавыча, сусыл палтус, бик тәмле ак балык, киш, чинерка, форель, иваси сельд бар. Барлык балык астызланып әзерләнгән уылдык яратучылар өчен кызыл уылдыкта бар. Балык омега-3 май кислоталарына бай өчен Камчатка балыгын сез 20-24 июнь көннәрендә Мегастро гипермаркеты янындагы майданчыкта сатып ала аласыз. Күптән көтелгән һәм халык мәхәббәтен яулаганы Яршалыда җәйге ярминкә ачыла. 20-ннән 24 июньгә кадәр Россиянең төрле почмакларыннан 60-тан артык катнашучы сезне сөендерерлек һәм файда китерлек тәмле деликатеслар һәм товарлар алып киләчәк. Ярминкә 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастро гипермаркеты янындагы павильонда ачыла. Камчатканың тәмле һәм файдалы балыкларын җәйге ярминкәдән алып булачак. Хуш исле Абхаз аш тәмләткечләре сезнең яраткан ризыкларыгызга тагында тәм өстәячәк. Тирдән яңа төр мармелад, төрле зауыкка тулы конфитюрлар, Беларусь деликатеслары һәм десертлар. Аларның тәмен һәркем бәяли алачак. Җәйге ярминкәдә җәйге киемнәрнең киң ассортименты тәкъдим ителәчәк. Күлмәкләр, туникалар, футболкалар силле образ булдырга ярдәм итәчәк. Гүзәллекне исә бизәнгечләр белән аз сызыкларга мөмкин булачак. Сезнең белән очрашулар көтәбез һәм яхшы сатып алулар вәгъдә итәбез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Мин булыгыз. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Все для вашего дома в мебельном центре Соло. Кухни, диваны, гостиные, детские матрасы, текстиль. А еще Соло снова дарит подарки. Главный приз – диван. МЦ Соло 4110А.